біздің қазір разминка бола. Шуңа күрә утны қабызырға мүмкін. Ярыймы? Киттім мен осқа достар залға деп әйтергә була. Кемнең сораулары бар? Кулларыбызны күтәрәбез. Менә безнең беренче сорау. Егет. Әйдәгез әле беренчедән алкышлар берик егеткә. Көчле алкышлар. Синең исемең ничек? Ойдар. Ойдар, молодец. Татарча әйбәт сөйләшәсеңме? Әйе. Молодец. Әйдә, сорауыңны бир. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Көтелмәгән сорау дип әйтергә була. Оригиналь сорау. Ойдар, син кайда укыйсың? Мәктәптә. Әйбәт укыйсыңмы? Нормально. Эшлеләр бармы? Әйдә. Әйбәт бит. Марат КВН командасы, әйдә сорауыңны Айдар тагын бер тапкыр. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Мин менә булай эшләргә әзер. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Киләсе команда безнең Әфәрин. Әйдә тагын бер тапкыр сорауыңны. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Мин сиңа соңгы мандаринны бирәм. Карале тотты бит, Әфәрин, тагын җаваплар бармы безнең? Мандарин белән бүлешәсеңме? Миңа да бирәсең? Бия? Юк инде. Пополам? Ярый, давай. Так, тагын бар, әйдә чыгабыз. Казан стайл, әйдә уртага чык инде. Тагын бер тапкыр сорауны. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Без менә команда белән хәзер түшәмнән йөрергә әзер. Рәхмәт, һәм инде тәмамлый Актаныш кисек башлар. Әйдә тагын бер тапкыр сорауыңны. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Син нәрсә телисең? Ул бит мәктәптә укый, син нәрсә? Каян беләйин соң яна кай укыган? Ярый. Булды бугай, әйдәгез алкышлар Айдарга бирик, алкышлар командаларга. Дәвам итәбез сорауларыбызны. Менә тегендә безнең бар. Туктагыз әле, мин монда гына. Әйдәгез, чыгыгыз монда. Алкышлар берик, тагын бер сорау безнең. Тагын бер сорау. Менә шулай иттереп уртага утырырга кирәк түгел. Что? Татарский очень хорошо говорю. А понимаете? Конечно. Тогда әйдәгез татарча. Сезнең исемегез ничек? Ксюша. Мөгән дуслар, татар КВНда шундый сорау булырга тиеш иде. Ксюша. Сорау әйдә, сорау татарча. Мин понимать етмим. Нинти күлмәк, нинти тестә миндә күлмәк. Поняли? А ты поняла? Син күлмәктә түгел кызый. Тукта, тагын бер тапкыр әйдә. Нет. Так. Задавай как можешь. Мин понимать етмим. Нинти тестә миндә күлмәк. Давай еще раз, Ксюша. Мин белмим, но шигәннәрдән алган бугай. Марат КВН командасы, зур рәхмәт. Ә син көләсеңме КВНнан вообще? Аңлыйсыңмы аны? Гомумән. Да. А? Әйе. Вот молодец. Шулай торып Ксюшаны да татарча сөйләшергә өйрәтәбез. Әйдәгез, Казан стайл тагын бер тапкыр сорауыңны. Мин понимать етмим. Нинти тестә миндә күлмәк. Синдә күлмәк түгел, синдә толстовка. Күлмәк ул аның аңлавынча күлмәк ул толстовка. Бәлки. Кисек башлар Актаныш, әйдә тагын бер тапкыр сорауыңны. Мин понимать етмим. Нинти тестә миндә күлмәк. Ә син кызгы каршына басып карадыңмы? Каз. Ә син көзгә каршына басып карадыңмы? Менә Я тоже шулай. просто Дима. Рәхмәт, Дима. Дәвам итәбез. Казан стайл, әйдә, тагын бер тапкыр. Мин понимать етмим. Нинти тестә миндә күлмәк. Син миңа күлмәксез дә ашыйсың. Рәхмәт, Казан стайл, дәвам итә безнең Фәрин, әйдә тагын бер тапкыр. Мин понимать етмим. Нинти тестә миндә күлмәк. Мотором. Минем исемем Дмитрий Иванов. И мне не важно, какого цвета платье. Главное, ул сиңа килешә.
Я не знаю его номер, Ксюша. Тағын бір, Марат КВН командасы, айда тағын бір тапқыр. Мен понимать етмем, ненде тістемінем күлмәк. Раз понимать итмисең, ни пышағама сен сұрайсың. Рәхмәт, Марат КВН командасы. Булды ма? Әйдәгіз олқышлар беріп Ксюшыға. Зато ул татар тілін понимать ите. Менә тегендә барым да. Ну, мине шақыралар теге қырыға, ярый, тиз генә теге қырыға үтим әле, дуслар. Минем уйлауымча, Журек Зара, ничек үлсіз? Соңғы сұрау. Була ма? Қалай? Соңғы сұрау булса. Тағын 2 сұрау, ярый. Ну, әйдәгіз, менә монда. Чыгыгыз монда яныма. Алкышлар берик. Әйдәгез, алкышлар берик. Как вас зовут? Айсылу. Ой, ничек исемегез? Айсылу. Аллага шүкір, Айсылу. Әйдәгез, Айсылу, нәрсә сезне борчый? Нинди сорауыгыз бар? Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Әйдә, тагын бер тапкыр. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Мандарин кирәк. Мандарин аша. Карале, синең анда мандарин фабрикасы мәллә? Ярый, әйдә, Айсылу, тагын бер сорау. Бу безнең инде әлбәттә әфәрин булды. Хәзер чыгалар кисек башлар, Актаныш. Әйдә, тагын бер тапкыр. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Яланга чыгып валерьянка сипмей булмас. Ул көлә. Шуны әйтәм, көлә, карагыз. Туктай алмый. Син дә Актаныштанмы ни? Яр. Дәвам итәбез. Безнең Марат КВН командасы җавап бирә, әйдә. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Яз җитә бит, җитте бит инде. Шалда җитә генә. Рәхмәт. О, тагын, әйдә, тагын бер тапкыр. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Матурым, бәлки сиңа мәхәббәт җитмидер. Рәхмәт әфәрин командасына, дәвам итә Казан Стайл. Әйдә. Әйдә. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Шишен. Егетләр, былай күрсәтте. Хәзер. Марат КВН командасы, давай. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Нәрсә, песең борчый башладымы ни төнлә? Кая киттең син? Әйдә. Яз җитә бит, дуслар, нәрсә эшләргә икән? Актанышка мондый песеләр бугай. Ярый, булды бугай бу. Әйдәгез, алкышлар бирик Айсылуга, зур рәхмәт. Мин сораулар бирергә дәвам итәм. Теге якта бармы безнең сораулар? Әйдәгез, монда чыгыгыз. Әйдәгез, мин сезнең яныгызга киләм. Монда бит урын бар. Басасызмы? Басыгыз, әйе. Басмый булмас. Алкышлар бирик, дуслар, әйдәгез, көчле иттереп. Сезнең исемегез? Миләүшә. Миләүшә, әйдәгез, Миләүшә, сезнең сорауыгыз. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? Җәмәгать, буфет ачык иде. Яңадан мөмкинме? Әйдәгез. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? Нә шундый? Әйдә, тагын бер тапкыр, Миләүшә. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? Актанышлар килде, алар ныгаш. Әллә сорау мошады. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? О, монда буфет әле бармы ни? Мандариннарын җитмәде. Юк. Ачкычларың гына калды. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? Ураза вакыты бит. Җәмәгать, буфет ачык иде. Бүген нигә ябык? Яз җитә бит, ябыгырга кирәк. Булдымы?
Булды бугай. Жюри әгъзалары нәрсә әйтә? Булды, да? Шулай итеп, дуслар, безнең разминка тәмам. Әйдәгез, алкышлар бирик командаларга һәм инде әлбәттә алкышлар сорау биргән кешеләргә. Хәзер инде безнең жюри әгъзалары әзерли балларны. Командалар әлбәттә сәхнәдә торалар әле. Ярыймы? Ага, рәхмәт. Әйдәгез, сагын бер тапкыр дуслар, алкышлар бирик. Моның белән разминка тәмам. Хәзер барыбыз инде жюри әгъзаларына карыйбыз. Нинди билгеләр алар куялар разминка өчен. Визиткада булган порядок буенча укыйм командаларны. Казан Style командасының билгеләре. 4, 5, 5, 4, 6, 5, 5. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Октаныш, кисек башлар. 4, 4, 4, 4, 4, 3, 5. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Әфәрин. 5, 4, 5, 5, 5, 4, 6. Менә шундый баллар безнең дуслар. Һәм инде әлбәттә Марат КВН командасы. 5, 4, 5, 5, 5, 5, 6. Менә шундый баллар безнең разминка өчен һәм инде командаларны сәхнә артына озатабыз. Әйдәгез, алкышлар белән озатабыз командаларны, чөнки алар 3-нче бәйгегә әзерләнәләр.